Тапшыруыбызның чираттагы котлау сәламен Татар Кынады авылында туып үскән милләттәшебез Равилә Тарировнага юллыйбыз. Матур туган көн бәйрәме белән чын күңелдән аны балалары, кызы Әнисә, тормыш иптәше Илдус, улы Раил, тормыш иптәше Юлия, оныклары Амир, Самина, Расул һәм Ясмина котлыйлар. Әниебез салкын кыш аеның 24 февралендә гаиләдә 5нче бала булып дөньяга аваз сала. Бала чактан ук ул зирәк, бар затны да белергә омтылган сабый булып үсә. Мәктәпне тәмамлап, сәүдә көллиятендә белем ала. Һәм 1981 елны Газиз әткәебезне очратып үз гаиләсен кора. 38 ел бергә, барыбызга да үрнәк булып алар гомер кичерәләр. Шушы дәвердә мәхәббәттә безне, 2 балаларын тәрбияләп үстереп, бүгенге көндә 4 онук әби бабасы булып яшиләр. Әни, әллә әйтеп буламысың никадәр без бәхетле икәнне? Син янәшәбездә булганда без һаман сабый бала. Без һаман күкрәгеңә сыенып, зарларыбызны сөйләп, шатлыкларыбыз белән дә бүлешә алабыз. Синең гүзәл бәйрәмең безнең өчен дә зур бәйрәм. Синең дөньяга тууың безгә Аллаһдан зур бүләк. Кадерле бездән сиңа иң зур теләк саулыклы озын гомер. Гел шулай матур, ачык йөзле, шат күңелле булып, безне сөендереп озын-озак яшә. Оныкларың сине шул кадәр көчле яраталар. Әбекәй дигән сүзләре авыздан йөзелми яшиләр. Әнкәебез безнең фәрештәдер. Юк аңа тиң җаннар дөньяда. Безнең өчен син иң гүзәл кеше. Без бәхетле янда булганда. Мең рәхмәт яшәткәнең өчен. Баш иябез синең алдыңда. Без һаман да сабый бала гына, бу дөньяда әнкәй булганда. Котлы булсын гүзәл туган көнең. Бәхетләрнең телибез тулысын. Шатлыкларның көтмәгәндә генә килә торган иң зурысын. Хөрмәтле Равилә Тарировна, без бу җылы котлауларга шулай ук кушылабыз һәм дөньяның бар изгелекләрен теләп, балаларыгызның музыкаль бүләгендә сезгә юллыйбыз. Sağ yere değilsin, uyumda da küngelde de yaşı bitsin en iyisen. Doğan günün beleneni kaderlim berden bere dilimizge dileklerine uzun bulsun ömre. Şol şeşlerini min dilim senin her vakit yılmayıp yaşayan yine. Doğan günün beleneni kaderlim berden bere dilimizge dileklerine uzun bulsun ömre. Böyle giderge dip suzam, matur şeşek beyleme.